Рәхмәт итегез Казанга. Телим сезгә уңышлар, тазалык. Мәскәүдән килүче кунаклар өчен күңелле ял һава аланыннан ук башлана. Аларны Кыш бабай белән шүрәле каршыла, чәк-чәктән авыз иттерәләр. Яңа ел яллары уңайыннан Рустуризм субсидияләгән чартер авиарейсыннан файдаланучы беренче пассажирлар бу. Мы приехали. Казанның кунакчыл шәһәр икәнен ишетеп белә идек. Субсидия программасы барлыгын белгәч, билет алырга булдык. Гаиләбез, дусларыбыз белән килдек. Очень удобно. Бик уңайлы итеп оештырганнар. Туристлар өчен күңелле хәбәр бу. Вакыт ягыннан да җайлы, бик иртә дә түгел, йокыда туя. Бу проект Россия премьер-министры Михаил Мишустин карары белән ил буенча тормышка ашырыла. Хөкүмәт шундый рейсларга 1 миллиард сумнан артык акча бөлгән. Шуның бәрабәренә билетның ярты бәясен дәүләт кире кайтара. Дәүләт ярдәм белән оештырылган әлеге чартер рейслардан Мәскәүдән Казанга килүче пассажирлар гына түгел, Казаннан Мәскәүгә барырга теләүчеләр дә рәхәтләнеп файдалана ала. Мәскәүнең иң истәлекле урыннарында экскурсиялар оештырылачак. Кыскасы, яңа ел ялларын Россия башкаласында истәлекле һәм кызыклы итеп, иң мөһиме зур чыгымнар сарыф итмичә үткәрергә мөмкин. Кунакчыл Казан туристларны кабул итәргә әзер, мондый тәҗрибә бар инде. Сентябрьская программа была очень успешна. Көз көне оештырылган махсус авиарейслар уңышлы үтте. Бу Татарстанның кунакчыллыгын, матурлыгын күрсәтү өчен кулай мөмкинлек. Чит илләргә бармыйча үзебездә дә ял итеп була. Мәскәүдән Казанга рейс бүген һәм 3, 6, 9 гыйнварда булачак. Билет бәясе 14 мең сумнан башлана. Аңа юл хакы, яшәү экскурсияда кергән. Кунаклар Казан Кремле, Иске Татар бистәсе, Зөя утрау шәһәрчеге һәм башка истәлекле урыннар белән таныша алачак. Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.